Нурлатта теннис, Баулыда көрәш, Лениногорскта йөзү. Нефтьчеләр спартакиадасындагы 12 спорт төренең һәрберсенә үз шәһәре хас. 15 еллап Нурлат өстәл теннисы башкаласы статусында һәм спартакиаданы ачып җибәрү өчен җаваплы. Татнефти очень большое внимание уделяется развитию спорту, поддержке здорового образа жизни. И мы с удовольствием отмечаем, что практически все наши работники занимаются тем или иным видом спорта. Сегодняшнее соревнование, соревнование по настольному теннису. Тоже очень интересная игра, очень много любителей этого вида спорта. Практически, наверное, каждый из нас когда-то сколько-то, наверное, играл в настольный теннис. Марат Хуҗин исемендәге спорт комплекс быел Татнефть компанияләр төркеме җитештерү коллективларының 37 командасын үзенә җыйды. Чөнки биредә өстәл теннисын берьюлы 12 өстәлдә алып бару мөмкинлеге бар. Это и пример показать, как умеете работать и как умеете состязаться, как умеете отдыхать. Конечно же, буду болеть за уралцев, но пусть будет сильнейший. Успехов! Узган елдагы 28 нче спартакиада нәтиҗәләре буенча Әлмәт нефть НГДУсы командасы беренче урында. Шуңа да быел спартакиада әләмен алар күтәрә. Мы можем сегодня гордиться, что мы являемся работники публичного акционерного общества «Татнефть». Как все производственные коллективы, МГДУ «Нурлатнефть» честью выполнил свои обязательства. Это благодаря напряженному упорному труду всего, всех работников коллектива. Ярыш башланды. Пинг-понг кагыйдәләрен һәм уен тәртибен белгән спортчылар өстәлләр янына таралды. Соревнования у нас личные с командным зачетом. По определению мест всех личных участников определяем сумму мест и командный результат участников. Игры все проходят до двух побед, до 11 очков по две подачи. Финальные игры за первое и второе место, за третье и четвертое проходят до трех побед. Обслуживающие судьи у нас, видите, у нас стоят счетчики, столики из ребят и воспитанников детской спортивной школы города Нурлата. Ну а главная судейская коллегия представляет город Альметьевск. Прекрасные условия, нам очень нравится здесь. Спасибо организаторам, вот НГДУ спасибо организаторам за то, что предоставили такие шикарные условия. 12 столов, все столы профессиональные, соответствуют всем регламентным правилам настольного тенниса. Прекрасный спортивный зал, то же самое площадка позволяет проводить такие серьезные соревнования. Спорт киеме, ракетка һәм кечкенә туп. Өстәл теннисы күп чыгымнар һәм махсус әзерлек таләп итмәүче спорт төре. Әмма беренче карашка гына шулай икән. Нәтиҗә күрсәтер өчен ел дәвамында шөгыльләнергә кирәк. Узган елны беренче урынга чыккан команда капитаны белми әйтмәс шул. Я участвую в спартакиаде 95 -го года, так что уже 20 лет позади, и многие годы приезжаем в Нурлат. Традиционно команда НГДУ Альметьев в настольном теннисе сильная. Мы занимаем всегда призовые места и часто даже первые. Мужчины и в старшем, и в молодом возрасте у нас фавориты. Ну, а мне придется постараться, чтобы не подвести команду. На призовое место мы, конечно, обязательно рассчитываем, но хотелось бы занять первое место. Ярышлар тәртибе буенча һәр командада бер гүзәл зат булырга тиеш. ЭВМ операторы Эмилия Русяева да компьютер тычканын һәм клавиатураны ракеткага алыштырган. Раз четыре, наверное, выступала я. Призовые места разные ой, были. И вторые, и третьи, и пятые были. Теннис привлек. Как привлек папа? У нас папа теннисом занимается, сестра старшая. Меня с первого класса, можно сказать. Тебе желаю только победы. Ну а там как повернется. Нурлатнефть НГДУсы командасы составы быел бераз үзгәреш кичергән. Михаил Шипилов идарәдә беренче ел гына эшли, ярышларда тәүге тапкыр һәм команда капитаны статусында катнаша. Теннисом занимаюсь достаточно давно, то есть, ну, казанская школа, наверное, дает о себе знать. Удачно отобрался на игры, все пока удачно складывается, первую встречу выиграл. Все условия как бы для этого есть, главное как бы этот, ну, настроение, желание, пусть этот, как говорят, победит сильнейший. Ну и удачи, наверное, чуть-чуть. Остальное как бы этот. Все есть вроде как бы техника есть, чуть-чуть удачи и победим. Өстәл теннисы спартакиада программасындагы беренче пункт. Алда нефтьчеләрне көрәш, аркан тарту, чаңгы спорты, йөзү кебек тагы 11 спорт төре көтә. Бадминтон һәм зур теннис программага үткән елны кертелгән. У нас в спартакиаде э, очень хорошие виды спорта, э, такие как горные лыжи, беговые лыжи, лыжные гонки, если правильно сказать, плавание, национальная борьба кряж, э, перетягивание каната, очень интересная, народная такая, такой вид спорта есть. Легкоатлетический кросс, это уже более летний. Большой теннис играют любители. Еще у нас есть волейбол среди мужчин и женщин. Там тоже острая борьба. Практически весь юго-восток Татарстана охвачен спортом. Татнефть ачык акционерлык җәмгыятенең 29 нчы спартакиадасы гыйнварда башланып, яз, җәй айларында да дәвам итәчәк. Аның нәтиҗәләре сентябрьдә Нефтьче көненә мәгълүм була. Җиңүчеләр кубок, бүләкләр һәм медальле булудан тыш, киләсе елда узачак 30 нчы юбилей спартакиадасына юллама ала.